Зәңгәр экрандар янына иң кадерле әсәй, яраткан тормыш юлдашы, ягымлы өләсәй Фәния Хәсән кызы Сафиуллинаны сакырабыз. Әсәй, юкка менә телебез ошо һүз менән асыла. Ер йөзендәге иң гүзәл, иң газиз һүз ул. Һәр кеше гомер буена уны йөрәгенең иң түрендә йөритә. Әсә хакы, Тәңре хакы. Һәр кемдең дә бұл дөньяла иң якын кешеһе. Куанһак та, авырлыктарга дусар булһак та, иң беренче әсәебезнең йылы кусагына һыйынабыз. Сөйкле әсәебез иң ышаныслы терәгебез. Ул безнең өйнең тоткаһы ла, коты ла, яме лә. Әсәйдән дә якын иптәш юк дип, юкка гына әйтелмәй бит халык телендә. Йылдың иң күркәм мизгелендә, ямьле март айында, бөтә дөнья уянган сакта, кояш нуры булып дөньяга килгән ул Мора кавылында яшәүче әсәебез Фәния Хәсән кызы Сафиуллина. Бәлки шуга ла һинең әсәй йөрәгең кояштан да ягымлырак йылыта. 17 мартта кадерле кешебезнең матур юбилее. Һәр вакыт алыс араларды якын итеп ашкынып кайтабыз туган йортыбызга. Әсәебезнең йомшак кулдарын, мөлаем карашын, ягымлы һүзләрен, тәмле аштарын бер нимә менән дә алыштырып булмай. Безне балаларын һәр вакыт иркәләп, йөрәк йылыһын йомар теләшеп үстерделәр улар атайыбыз Әмир Мәхмүт улы менән. Үзләренең акыллы кәңәшләре менән әле лә безгә терәк булып торалар. Безнең әсәй ысынлап та олы ихтирамга лаек кеше. Атайыбыз, без ике кызы Әлия һәм Айгөл, кияүдәре Илдус, Азат, ияндәре Илдар, Илнур, Арсен, Арыслан, Аскар, бөтә якындары тарафынан гына түгел, ә уның ярдәмен күргән бик күп пациентлары тарафынан да улы ихтирамга өлгәшкән ул безнең әсәебез. Ул медицина хезмәткәре. 40 елдан ашу гомерен һаулык һаклау өлкәһенә биргән дәврдә күпме кешегә ярдәм итеп, күпме рәхмәт һүзе ишеткән ул. Ул һәр вакыт кешегә ярдәмгә килергә әзер торды. Һаулык һаклау отличнигы билдәһенә өлгәшкән. Кадерле әсәкәебез, нинди генә матур һүзләр әйтһәк тә аз буласак. Гаилә тураһында хәстәрлек, өй йылыһын булдыру, безне тәрбияләү иң беренче һинең иңеңә төште. Бүген матур байрам көнендә тәрән ихтирамыбызны, сикһез һөюбезне, олы рәхмәтебезне белдерәбез. Ныклы һаулык, гаилә именлеге һәм атайыбыз менән артабанда кулга кул тотынышып, авырлыктарга баш әймәй атлауыгызны теләйбез. Тик яхшы хәбәрдәр генә килеп торһын. Бәлә казалар йортыбызны урап үтһен. Без артабанда һезнең якты йөзегезгә кызыллык килтермәскә тырышырбыз. Безнең өчен йөрәк йылың бүлеп, күз нур кайдарыңды түккәнһең, күтәрмәстәй йөктәр күтәргәнһең, озын тормыш юлы үткәнһең. Һәммә безнең изгелеген күреп, шатлык кына кисерһин, әсәй, бәхет менән, сәламәтлек менән безне куандырып йөз яшә. Хөрмәтле Фәния Хәсән кызы, тормыш юлдашыгыз Әмир, кызларыгыз Әлия, Айгөл, кияүдәрегез Илдус, Азат, ияндәрегез Илдар, Илнур, Арсен, Арыслан, Аскар бар йөрәктән әйтелгән тәбрик һүзләренә кушып, йыр бүләкте тапшыруыбызны үтенәләр. Музыкаль сәламебез күңелегезгә хуш килер дип ышанабыз. Туган көнегез котлы булһын. Әнкәем, син бирдең гомерне тигезләп безгә һәр балаңа. Рәнҗемә, көткәндә кайтмасак, кермәсәк синең кулларыңа. Җиле давыл тимәде тормышта, булганга син һаман янәшә. Мең рәхмәт барысы эчендә, мең яшә, әнкәем, мең яшә. Җиле давыл тимәде тормышта, булганга син
Өйрәттең наз белән, өйрәттең гел уңай сыйфатка. Ынтылмай биргән һәр киңәшең, кем булып айларда торсак та. Җиле давылы тимәде тормышта, булганга син һаман янәшә. Мең рәхмәт барысы эчендә, мең яшә әнкәем, мең яшә. Рәхмәт барысы эчендә, мең яшә әнкәем, мең яшә. Җил давылы тимәде тормышта, булганга син һаман янәшә. Мең рәхмәт барысы эчендә, мең яшә әнкәем, мең яшә.